Исәннәрнең кадерен, үлгәннәрнең каберен бел. Галимнәр Казанның яңа татар зиратында җирләнгән күренекле шәхесләр әдәбият, сәнгать әһелләренең каберләрен барлап, махсус белешмә басма нәшр итте. Айдар Нагманов белән бергә изге урыннарда хәбәрчебез дә булып кайтты. Казанның тарихи зиратларын өйрәнүгә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов йөкләмәсе буенча 2017 елда ук керешкәннәр иде. Башта атаклы кешеләр күмелгән урыннар реестрын булдыру максаты куелды. Ә галимнәр төрле гасырларда яшәгән шәхесләр турында китапта бастырырга өлгерде. Биредә Шихабетдин Мәрҗани, Каюм Насыри, Гади Такташ, Бакый Урманчы, танылган башка язучылар, артистлар, драматурглар, дин белгечләре, күренекле төзүчеләр, сәясәтчеләрнең каберләре бар. По мере того, как мы работали, стал осознаваться масштаб. Biz izlənələr vaxtında Яңа татар бистәсе зиратының тарихи масштабын бәяләдек. Ул бар татар халкының мирасы булып тора. Танылган шәхесләрнең кабер саны буенча Россиядә башка мондый зиратлар юк. Шуңа күрә бу зират үзенчәлекле тарихи истәлек урыны булып саналырга хаклы. Атаклы замандашларыбызның каберләре дә бар монда. Профессор Шамил Каратай илдә беренче булып хәлакәтләр медицинасы хезмәтен булдырган иде. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгының тернәкләндерү үзәгенә һәм Казан урамнарының берсенә аның исеме бирелде. В этой книге, которую мы подготовили по итогам обследования, сюда вошло 720 персоналей. Без чыгарган басмага 720 атаклы шәхес турында истәлекләр керде. Алар арасында дәүләт эшлеклеләре дә, 8 Советлар Союзы, социалистик хезмәт геройлары, архитекторлар, рәссамнар, академиклар да бар. Тарихи материаллар Татар энциклопедиясеннән алынган. Ул басмага зур күләмдә мәгълүмат урнаштырырга мөмкинлек бирә. Айдар Нагманов сүзләренә караганда, бу тарихи әһәмияткә ия. Зиратка танылган шәхесләр каберләрен карарга күп кеше килә. Башкала кунаклары, чит ил вәкилләре дә монда махсус килә. Алар Шихабетдин Мәрҗани яки Габдулла Тукай кебек һәр яктан белемле шәхесләр алдында башларын ияләр. Ә яшьрәк буын вәкилләре Илһам Шакиров, Әлфия Афзалова яки Хәния Фәрхи каберендәге һәйкәлләре килә. Галимнәр фикеренчә, яңа татар зираты Татарстанның тарихи мәдәни мирасының бер өлеше. Бу басма тарихчыларга, музей хезмәткәрләренә, экскурсиячеләргә, туган як тарихын һәм мәдәниятен тирәнрәк аңларга теләүчеләргә бик файдалы кулланма. Ләлә Зайнуллина, Дмитрий Второв, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.